Мәрәкәһе осрап куя икән шул уйламаганда эре-эре алтын киҫәге. Самородок, ягъни саф алтын табиғатта бик һирәк осрай. Рәсәйдә 36,2 килограмм тартқан иң зур алтын 1842 елда Мейес буйында табылған. 1992 елдың апрель айында булды бит. Мин трактормен шәшеп берем. Минең 3 сүлчегем бар. Заправка бетте. Мин басудың машина сыгып, бая борылып, туктап, заправить итәләр бит интегеләр. Шуларга мин бая унаһын гатан белән шилканы юнәтәң тракторда гарайым. Мен карагам, тракторның гусеницаһынан элендиреп алып кеткен. Ну бер ята инде бер. Ватун хымактама инде. Тибип киттим да. Ну унда алтын дип уйламайын да инде. Билмәнем дә мен. Барып нагаттым да, теге заправить өткәч, кире китсәм, опять ята итте. Мәтәм ярай, алып алайым әле тракторга. Алып алдым да, ашка савытына йөрүне шунда. 4 көнме, 5 көнгә якын тракторның кабинасында йөри. Көндә сәсәбе дә тракторды кырда калдырады да, кайтады да итә. Каравыслы юк, берәдә юк. Тракторлар асык. Ул вакытта кеше нәмәгә теймәде бит. Хәзер мен әйтәм, ашка салам дигән тегене шылдырып алып, кире интергә киттем. Кире бер гөнө кискен алып кайтып, урамга ташлап киттем. Бір-екі күн үткәч, менің атайымда атай мархум барын әле. Ол бір күні қайтсам, орап алып қойғандар мейіс артына. Оны қайдан таптың? Элек биттілер қол менен алтын ішлегендер битінде. Ол танығандар енді. Еліне тұтқанда милицияға звонит екен. Милиция келіп түсті. Сол алып кеттілер енді алтынды шынан. 2 жыл өткеннен соң ол вакытта битінде инфляция бар. 10% деп төленділер енді. Ол вакытта миллиондар менен 4 миллион 900 мың берділер. Хәзерге вакытта 49 мың теңгеге килеп чыгадыр енді ол. Мен 75 жылға бір алма кайпек алдым да, телевизор алдым, ауылда алып шығып, қырда хайданым енді. Бізде алтын табы бұл байған кіші юг ол. Болмайдыр да енді ол. Хәдерде келіп, мына көрші Магнитогорскийдан, көрші теренен қалалардан келіп, металлоискательмен жүрейді кәм болулар. Эдләген табылмайдыр енді ол. Рәсәй телеканалында игълан ителгән Рәсәйдең 7 мөгъҗизәһе проектында катнашып, Башкортстан телевидениеһы республика хазиналарын барлагайны. Радик Утагулов тапкан һәм Ирәндек АЮ исеме бирелгән алтын да шулар исәбенә индерелде. Ошуга савыл Башкортстан Республиканың Милли банкын да акланайны. Нимә аңлата һуң байман дип һорайдар кайсы сакта? Бай тамырынан яһалганы һәр кемгә аңлашыла. Бай, байлык дигәнде берәүләр мал-мөлкәт, икенчеләр алтын, көмеш дип күз алдына килтерә. Кыйммәтле зиннәтләрнең булуы әлбәттә байманда яшәргә мөмкинлек тудыра. Шулай да халкыбыз бу яһәттән бик тыныч фикер йөрткән. Алтын алма, акыл ал. Алтын акыл була алмас дип тәрбияләгәндер яшьләрдә элек-электән. Алтын тудырган мәкер алдыкһыз, ызгыш талаштарһыз, бәреле шугыштарһыз көн үтүде халык матди байлыктан күпкә өстен күргән. Әле мәҗлесләрдә олылар күбенсә ошындайрак йырды йырлай. Алтын гына микән был дөнья, көмеш генә микән был дөнья, кадерләрен белеп яшәгәнгә гәүһәр якут икән был дөнья. Кеше гомере, дөнья кадере ысынлап та бер ниндәй байлыктарга алыштыргысыз бит ул. Шуга инанып яшәйек. Хуш.